Николаевка районы Зур Чиркли авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Раил Муса улы Аюпов бүген 13 декабрь көнне үзенең олы 50 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан бала аныклары котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Гомер уртасының сызыгына җиткән, чәчләренә шал йөгерә башлаган әткәебез бүген шатлыклы бәйрәмен каршылый. Аның елмайган күзләрендә күпне күргән кешенең уйлары укыла. Бары 3 ай вакытында газиз әнкәсе, әбиебез Рушания 4 баласын калдырып вафат була. Аллаһ Тәгаләнең ярдәме белән балалар шәфкатьле, мәрхәмәтле, үз әниләренә әйләнгән Рауза әбиебезне бирә. Ул аларны үз балалары сыман тәрбияләп үстереп, укытып, армиягә озатып каршы ала. Вакыты җиткәч алар үз гаиләләрен корган. Әткәй, әниебез Әлфияне очрата. Татулыкта һәм мәхәббәттә безне, балаларын тәрбияләп үстерделәр. Өлкән уллары Усман гаиләсе белән Чеховта, кызлары Мәрьям гаиләсе белән Кузнецк шәһәрендә яшәп килә, ә уллары Али һәм Рамазан үз янәшәләрендә. Әткәй белән әнкәй бик мәрхәмәтле кешеләр. Карт әнкәйне дә олылап, хөрмәтләп тәрбия кылалар. Без аларга барысы өчен дә мең рәхмәтле. Сезгә кайгыртучан, уңган, ягымлы иренә хатыныгыз юбилей көнендә киләчәгегезнең бүгенгедән дә матурырак, бүгенгедән дә бәхетлерәк булуын тели. Һәм бу якты теләкләр белән бергә алдагы шигъри юлларны багышлый. Бүгенге көн бер кайчан да онытылмый торган көн. Әй сөеклем, бердән-берем, ул бит синең туган көн. Көннәремә, төннәремә нур өстәүчем син бит ул. Шуңа синең туган көнең иң изге көн бит ул. Гомер үтә, олыгаям димә, үзгәрмибез, акыл җыябыз. Гөрләп торган зур гаилә булды, яшьлектәге кырган оябыз. Игелекле балалар тәрбияләп, зур тормышка аяк бастырдык. Авырлыклар килсә, зарланмадык, сайламадык юлның такырын. Сабырлана гына барасың син. Түзем җанга сыя барысы да. Тигез картлык, балаларның бәхете өмет булып көтә каршыда. Гомере буе булганына риза булып, тир белән тапкан малның гына чын бәхет икәнлеген аңлап, сайлаган юлыннан тайпылмыйча гомер кичерә безнең сөекле әтиебез. Әниебез белән тигез тормышта күркәм гаилә булып, безне сөендереп яшисез сез. Тату гаилә бәхетен тулыландырып, Ходай сезгә без балаларын биргән. Безне кичкенәдән хезмәт сөяргә, кешеләргә ярдәмчел булырга, илгә көнгә игелек кылырга өйрәтеп үстердегез. Әтиебез бик тырыш кеше. Әниебезнең терәге, ярдәмчесе ул. Әни дә аның безнең өчен иң кадерле олы булуын, хөрмәткә лаеклы зат булуын раслап, үзе дә аны олылап яши. Шуңа да Аллага шөкер, йортыбызда тынычлык, иминлек хөкем сөрә. Кадер-хөрмәт сиңа насыйп булсын. Нурлар чәчсен һәр чак йөзләрең. Сау сәламәт булып, бергәләшеп узык сикәлтәле тормыш юлларын. Менә тагын бер ел үтеп бара әткәй, якынайтып гомер күзләрен. Тыныч күзләр килсен әткәебез, котлы булсын туган көннәрең. Безнең өчен һәр вакыт үрнәк, безнең өчен һәр вакыт кирәк. Гомер юлыбызда син бит әткәй таянырдай ныклы тал тирәк. Тырыш синең оста кулларың, матур эзле үткән юлларың. Барча туганнарга, якыннарга һәр чак изге синең уйларың. Хөрмәтле юбиляр, бар изге теләкләргә дә кушылып, бүләккә җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Карасы эшләр күбәле